Соңгы тапкыр абыйымны күрдем 42 елда. Ул 42 елда Свердловскийга кайтты солдатлар алырга. Солдатлар алырга кайтты да безгә 1-2-3 сәгатькә генә кирип чыкты. Ул вакытта әле әни дә исәни, әти дә исәни, без эш сеңеле идек. Киткән чагында әти китте. Абыйны озатырга киткән чагында безгә әнигә йортка борылып карады. Борылып карады да сукмактан кар içine bir iz ясады. Аның изе диеп без мәктәпкә барганда да, кайтканда да ул изне кар яуган сайын яңартады идек. Менә шушы булды безнең иң ахыр күрүебез. Бөек Ватан сугышы башланганда Иске Чаллы авылы егете Хады Галиевка 25 яшь була. Әти әнисен, эш сеңлесен калдырып, ул хәрби бурычын үтәргә китә, әмма әйләнеп кайтмый. Алай гына да түгел. Туганнары 70 ел дәвамында аның кайда вафат булганын да белмичә гомер итә. Һәм менә бу көннәрдә Миннегаян апа Галиевага солдат медальоны табылганы турында хәбәр ирешә. Брянская областы вакыты памятида безнең неләр поисковый отрядлар баргач, беренче этапта баргач шушы Брянская областьта иткәч таптылар шушы медальонны 4-нче майда 2012 елны Брянская барган сугышлар бик каты сугыш вакытында шушы ниде халак була 43 елны. Күмелдә ниде село Березов дигән Ужского сельского поселения Коммерческого района Брянской области. Шунда күмелде ул безнең солдат. Бик табриклап күмделәр, бик нитә батырлыгын күрсәткән өчен бик митинг булды. Анда 2 солдат табылды, шушы медальон белән. Анда бик күп безнең халык, безнең кешеләр халык булган анда. Без вести пропал дигән хәбәр килде. Әти белән әни үлгенчә киттеләр. Кайтыр, хоть бер аяксыз булса да кайтсын дип. Шул хатлы киттеләр инде, ис киткәч. Бүгенге көндә 3000-гә якын нурлат солдатының кайда һәм ничек вафат булуы мәгълүм түгел. Аларны әле дә туганнары, якыннары көтеп, алар турында нинди дә булса мәгълүмат булыр дигән өмет белән яши. Эзләү отрядлары елына 7-8 медальон табып тора. Нурлат гимназиясе каршында оешкан Батырлык хәрби-патриотик клубына йөрүче укучылар да быел хәбәрсез югалганнарны табуга өлеш кертмәкче. Минем бабай да Литфуллин Галимҗан 1942 елны шулай без вести югалган һәм без аның турында бер нәрсә дә белмибез. Быел алатласа яз көне без Волгоградский областька барга җыйнабыз, раскопкалар буенча бәлки шулай ук башка без вести югалган кешеләрнең медальоннарын әйтербез. Илне саклаучы батырлар елдан-ел азаеп бара. Күпләре турында без китаптан укырга яки фоторәсемнәрдән карап кына белергә калабыз. Хәбәрсез югалганнар, әмма хәтердә калганнар, җуелмас хәтердә. Чын патриотлык үрнәген күрсәткән сержант Хады Закирович Галиев төсле.